Бик молодец. Мен сені бик яратамын. Бик зор рахмет. Гүлназ Султанова. 11 айның 11 көне инде ярты ғасыр қаршы алам сине. Сиңа ышатыпмы, әллә сөйіп мине, хәләлемдә бүген ап-ак шәшәк бирде. 11 айның 11 көне Раббым мине җиргә биргән нәкъ шул көнне. Артык салмак атлап артка калыр диме, һаман шул сан белән алга әйди мине. 11 айның 11 көне әниемә рәхмәт тудырганга мине. 74-тә тудым, 7 һәм 4 үзе тагын 11 була икән инде. 11 айның 11 көне белмим, тагын күпме каршылармын сине. Раббым күпме язса, шуңа риза инде. Саннарымны санлап, яши алсам иде. 11 айның 11 көне Ризалә ханым халык әллә кайчан зарыгып көтте сине. Бүген туган көн икәнлеген кемнәр белеп килде, кемнәр белми килде, анысын төгәл әйтә алмам инде. Әмма шунысын яхшы беләм, бүгенге иҗат кичәсенә һәркем үзе теләп килде. Hürmetli tamашачылар, кадерле туганнар, дуслар, һәр татарга туганы кебек якын. Бүгенге көндә радио сүзен ишетүгә иң беренчеләрдән булып исеме искә төшүче, тавышы колакларны гына түгел, күңелләрне иркәләүче Ризалә апа Исмәгыйлованың бүген иҗат кичәсе. Әйдәгез әле, хатırlап алкышлыгызны. Әссәламу алейкум дип, тагын бер катышын күңелдән эндәшимән сезгә. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле туганнарым, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Минем бәйрәмемне бергәләп, истәлекле көн итеп, истә калдырырлык итеп үткәрер өчен, шушы залга килгәнегез өчен үкенмәссез дип уйлыйм. Biz bергәләп, сезнең белән шигырьләр сөйләрбез, җырлар тыңларбыз, котлаулар кабул итәрбез. Һәм инде әлбәттә Ризалә апа, сез һәм мин генә тамашачылар гына түгел, бүген инде килгән кунакларыбыз да булачак. Шулай итеп инде беренче кунагыбызны каршы алыйк. Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Айдар Файз Рахманов һәм фольклор музыкасы Дәүләт ансамбле. Каршы алыйк.
Он не остановлен. Hayırlı kech, qadrli, hurmatli tomoshabinlar, hayırlı kech, tartiblilar. Nechun shulay deb aytamsizki, shundan da bugun mana bizning rejalarni shul qadar maqtur umr bayrami. 50 yosh alo umrning o'rtasig'ina hali olg'a toba yasharganda umid da bor, salomatlik da bor, qibla da bor. Eng muhimi rejalashinga shin ko'nglimdan mana bugun shu ansambl ismidan Tatar Davlat Filarmoniyasi isminden, zalda oturgan tomoshabinlar isminden ulug' rahmatimizni yetkazib berasizki, shuni yetkazib chiqqanlar shuncha eng maqtur chechak bayramini o'zim yasatib oldim, topshirib rejalarga. Bugungi kunda rejalar ham onda ishlovchi Tartib radiosida ishlovchi xizmatkorlar iskitkish motor, izgi, qiblali bir yo'nalishda Tartib radiosini olib boradilar. Onun qiblasi narsadan iborat. Birinchidan u bizning o'tganimiz bilan hozirgi kunimizni baylab turuvchi birdan bir mana shunday Tartib radiosi. Ham onda aytilgan kerak, bizning o'tganimizga to'g'ri, ham bizning o'tganimiz donlida, shuhratida, ulanda tilida bayli, ulanda jirmonida bayli. Ulanda bizim xalqimizning qiblasini ko'rsatadi. Ulanda bizim dinimizni de tasvirlab ketadi. Shuning uchun olg'a tomona rejalagan shu qiblalarni tutib, xalqimizga motor etib xizmat etarga nasib bo'lsin edi. Rahmat rejalar. Olg'a keladi, olqishlaymiz. Mana bunda Sena olg'a tomona ishlarga deb yozilgan bir ko'p g'ibaralar bor. Bu 3 tomlik kitobda oxiri mana shuni o'qi, bu shuni o'qib chiqsam 100 yoshga yetasan.
Менә бүген юбилей, туган көн бәйрәме. Мен шушы туган көн бәйрәменә туры килеп торган Рөстәм Миңнеханның бер шигырен сезгә укып китәсем килә. Ул «Барам» дип атала. Барам. Җиргә тыелмаслык дәрәҗәдә кечкенә түгел мин. Җиргә тыелмаслык дәрәҗәдә җиңел түгел мин. Бала чагымда кечкенә идем, җиңел идем, бушлык кебек идем. Тормыш бушлыкка аргылган һава төсле миңа килеп бәрелде. Зур басым белә каршыма килде дә килде. Ак чәчәккә күмелгән бәрәңге бакчасы булып тормыш миңа килде. Елга ярында шалбарымны чәйнәп торган алабыза булып тормыш миңа килде. Кесәмдә тиен дә юк чакта кибеткә кайткан яңа костюм булып тормыш миңа килде. Завод гудоклары, хезмәт хакы, мәҗлесләр, җырлар булып тормыш миңа килде. Әнкәм хатындагы юллар булып. Барган чакта юл мәшәкатьләреннән аз гына топланган кеше булсам да мин үз кеше. Мин дә бәбиләрен ак биләүгә төреп үстергән аналар авылыннан барам. Җир әйләнеп эзләремне чарыный үзенә. Бер кирәге чыгар тасма сыман.
Шамсы Дәүләт ансамбле. Бик зур рәхмәт сезгә. Татар тамашачысы Ризалә Исмәгыйлованы баш мөхәррир, соклангыч тавышлы диктор дип белә. 25 ел эчендә Татарстан башкаласы Казанда булган барлык радиоларда да диярлек эшләп тәҗрибә туплаган. Бердән-бер алып баручы да ул. Һәм ни хикмәт барысы белән дә яратып, ихлас аралашып яши. Ризалә ханым, үзең гомер буе дигәндәй радиоларда, туры эфирларда эшләп, кешеләрне котлап мактап утырырга күнеккән булсаң да, бүген Ризалә Куддус кызы үзе котлаулар кабул итә торган көн. Юбилей белән тәбрикләү өчен бәйрәм сәхнәсенә чакырылалар. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкче урынбасары Илдар Флюс улы Миргалимов һәм Шамил Мөхәммәд улы Садыйков, Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры. Рәхим итегез сәхнәгә. Alkışlık indi. Hürmetli Rизалә ханым, сезне Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы исеменнән, аның җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев исеменнән шушы күркәм юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезнең исемегез татар журналистикасы өлкәсендә, татар музыкасы өлкәсендә бүтән кешегә дә яхшы таныш. Сез киң кырлы белгеч, профессионал буларак безгә билгеле шушы дәрәҗәгә ирешүгез сезнең профессиональ дәрәҗәләрегез генә түгел, кешелек сыйфатларына да бәйле ул, чөнки бер караганда Ризалә ханымның шундый нәфис ханым, шул вакытта бик максатчан, үз фикеренә ия булган кеше. Аның белән рәхәтләнеп иҗади бәхәсләргә биреп була, чөнки бар дип Айдар абый әйткәнчә, үз кыйбласы булган кеше белән генә бәхәсләшергә була. Шуңа күрә без сезнең хезмәтегезне чыннан да бик югары бәялибез һәм сезгә бик тә рәхмәтле. Һәм Ризалә Исмәгыйлова исемен әйткәндә, шунда Тәртип радиосы күз алдына килеп баса, Тәртип радиосы дигәндә Ризалә ханым шунда искә төшә, һәм сизәсез микән, хәзерге татар телендә, гомумән алганда татарның дөнья картинасында тәртип сүзе яңа мәгънә төсмерләренә ия булды. Гимназиалда утыручыларга әйтсәң, тәртип нәрсә ул? Ал сүзлектә күрсәтелгән мәгънәләрдән тыш яңа ассоциациялар килеп туа башлый. Тәртипле халык, тәртипле радио дигән сүзләр искә төшә башлый. Шушындый безнең татарның рухи тормышын баеткан өчен без Ризалә ханымга чыннан да бик рәхмәтле. Ризалә ханым алга таба шулай матур итеп эшләргә насип булсын. Безнең рәхмәт сүзләре генә түгел, монда әле Татарстан Республикасы рәисе Миңнеханов Рөстәм Нургалиевның рәхмәт хаты да бар, әгәр дә аны чыгарга бар икән. Шуны бик теләп сезгә тапшырам. Рәхмәт сезгә. Assalamu alaikum, hayırlı kış millettaşlar. Bizning Tatmedиа aksionerlik jamiyatında bir ko'p gazetlar, jurnallar ko'p, bir ko'p televideniya, radiolar var. Bizning hurmatli raisimizning buluşuğu negizinde 4 yıllık bizge tertip ulaştırıldı. Tatmedia'da tertip barqa keldi. Rизалә Куддусовна bizning oilaga kelib kirdi. Bizning o'zimizning tertipli radiomiz barqa keldi. Shundan beri biz endi tertipli Tatmedia. Bütün kolektif isimden, bütün jurnallar, gazetler, bütün jurnalistlar armiyasi isminden bilesimiz kile selametlik, iman naklığı, muhabbet, selametlik, işinizde olmuşlar. Şulay tertipli bulup yaşayık. Rahmet. Tertipte kalıp var mı? Kadar tertipsiz bulan mı? Yüzü rahmet sizin.
Kızıgı büstüm deven ile balalarga. Bigirek rehat kebek idi şu alarga. Koytışına oşun ezir, şeyin kaynar. İrkelenim uynayım desen her çak jay var. Kızıgı büstüm deven ile balalarga. Resimlerin kat kat korap uyga kalam. Hatırında bir ni bulmasa da yaratılar köşe buğay kandan. Dev anilerde irkelenip üsmese de Rizale ismi turmuşundan kanagat, riza, baxıtlı degen mağnani anlatadır mağayım. Nerse sonul baxıt? Baxıtlı bulur için küp kirekmi? Edek zale göz aldına kitirip qarık. Jör tilli, zirek, işen, kişilikli eteyni ailesinde dünyaya kilu. Beş balanın üçüncüsü bulup tuğup, apalı da, abıylı da, singilli de, inilli de bulup usu. Baxıt değil mi? Elbette baxıt. Bir balama, beş balama, bala indi ol. Enisinin bağrındaki yara indi ol. Yersiz yılı ihlas kile ona indi ol. Süyelimler kapkasına kola indi ol. Durem ol, kütüşemi bala indi ol. Ömür boyu onun için yana indi ol. Bir koraşta halin onlar ona indi ol. Nihal eni dimese de bala indi ol. Ongan ol, bulduksuz mu bala indi ol. Kırpiklerden çık da tuz da toma indi ol. Ottan tuva kulası ye ola indi ol. Min kat oklar sebep toba ona indi ol. Akıllı mı, akılsız mı bala indi ol. Orada bir diyeni de şağa indi ol. Yürakta mı, yakında mı bala indi ol. Tırışsa da көңілleri dala indi ol. Altıda mı, 60'da mı bala indi ol. Tamırlardan üzülüşün ala indi ol. Adaştırmay atlatışı ona indi ol. Şatkısın da görmey koyşak bala indi ol. Kütmegende bir gün yalğız kala indi ol. Kapka tüplerinde şükür kolalı iz. Hayır fatikalar olup kalayık bala hele biz. Şehirge kilip odaşka bir avıl balası bir yılap alıgan tenkeyiminin yüreği yarası bir taşla gitti diplercime sarılarım üzerine bağlamayı hasretlerim şanlarım benim bile taşlar gitti diplercime sarılarım
seferye bilip badaşka bir alıp olasın yılan bağlanan erkeğiminin yüreği yanasın taşlar gitti güneşime sarıladı üzümdeler ağlamayın hasretlerin şadlıklarım benim bile taşlar gitti güneşime sarıladı üzümdeler ağlamayın hasretlerim şadlıklarım benim bile ağlamayın hasretlerim şadlıklarım benim bile şadlıklarım benim bile. Татарстанның Казанлы артисті Рәсім Низамов, скрипкада Дина Закирова, баянда Ильнар Сафин. Татарстанның халық артисті Рәсім Низамов. Тағам бір қатқыл шабыр әлі. İkisi bu çıda kalmıştı. Şundan bugün de Rizalerin motor beyler, motor yubili. Onun için kumuldan indi barımızda kutlarga geldik. Onu kutluyuz. Ama de lakin Rizalerini bugün kutlarız. Bigirek de min kutlu simkilemen şu zalda oturgan Rizalerin en isim Emine Abana. Şoşa tertiple kızını üstürgen. Tertiple kızgınan tügül. Buna ikinci redde Emine Abana. Görüneniz de basıp görüneniz. Basıp görüneniz. Tamamlaşılarına görüneniz. Bigirek de men şoşa tertiple kızını üstürgen. İş bala üstürgen. Emine Abana sizge rahmet. Negadir mana ikinci jarayda şu şaşırma şarkısı gele. Allah buramda tabiat kuruşu şunday bulmaqda. Hal yomam yok deb tara. Sizga tarqalgan jarlarim qarlı bilesh. Yapraklarım küsüden kıylar. Delgeçleri bütün gileş. Kaşım bileş ağaçında. Okşadan bir yazmış kaya Üzdülme gelgeçlerge Karlı bileş karla bileş Koyulmadan çiğmişlerde Gitmi kalgan kaşıklarda Bileşin bileşleri Karlı bileş karla bileş Çiğmişlere
Мәктәптә укыганда ук шыбырт кына шигырьләр язу бәхет микән? Әлбәттә бәхет. Кечкенәдән район смотр концертларында чыгыш ясау, ике телдә концертлар алып бару һәм сәхнә артында үзенә кемнеңдер «Опять Левитан пришла» дип әйтүен ишетеп елап кайтып китү бәхет микән? Әлбәттә бәхеттер. Мәктәптә укыганда ук ТССРның Мәдәният министрлыгыннан мактау кагазы алу бәхетме? Әлбәттә бәхет. 11-нче сыйныфны тәмамлауга әле кичә генә үзеңне укыткан укытучылар белән педсоветта утыру. Шул мәктәптә эшләүче бер туган апаң син балаларны укыту һәм 1 елдан соң имтихансыз гына Казан каласындагы 1-нче номерлы педагогия көллиятенә укырга керү һәм барлык фәннәрне дә саф татарча укыту бәхете бәхет микән? Әлбәттә бәхеттер. Бәхет эзлим, дөнья күрәм диеп киткән идем туган ягымнан. Уйларымда кире кайтыр өчен таң җиткәнен көтеп зарыгам. Хыялымны иңгә канат итеп, очам гына туган өемә. Ул да мине бик сагынган күрәм, тибрәтә күк бишек киенә. Йолдызларга үрелсә дә буем, тамырларым җиргә бәйләнгән. Чишмәләрнең серле шелтерәве мин сөйлисе сүзгә әйләнгән. Туган өем, нинди рәхәт синдә. Эшләсәм дә армыйм тамчыда, йокламый да туя йокыларым. Рәхәт синдә, рәхәт барсыда. Сабый чагым күзәтәдер кебек бакча башындагы таллыктан. Төн йокламый көткән әни кебек, ул да мине көтеп зарыккан. Тәпи басып киткән идәннәрен сүзсез генә табан иркәли. Чаларса да чәчем сезнең өчен бала булып калам микән ди. Yıldızlarga uğrılsa da boyum, damarlarım jirge beylengen. Şişmelerinin sürülüşünü göreven, min jırlısı jırma eğlengen. Canıma düşlerim koyna beşik sürülü kalana. Emme düşlerimde yalan hayat, bunu boylap şaban
Кайткач мені hala deyvana Кім болсам да қайырсам да Жаныма кішілерім білән Қайнап яшен сені қалада Әмма düşlerimde yalan ayar Balını boylap şaban hamanda Balını boylap şaban hamanda Oğulları konkursların laureatı Gülnaz Sultanova. Her günün hem her kimin бәхетле булсын. Тамашачылар, сездән сорыйм әле, үзе бәхетле һәм тормышыннан канәгать булмаган кеше менә шундый теләк тели ала микән? Юктыр, шулай бит. Җиде ятка изге теләк телим, риза җаным ярып бирергә, иң бәхетле бала булыр идем, меңнән бер генә теләгемнең әйләнепләр кайтса үземә дип язган ул бер шигырендә. Ризалә ханым, бүген менә нәкъ теләкләрнең үзегезгә әйләнеп кайта торган көннәредер. Тәбрикләү өчен бәйрәм сәхнәсе түренә тагын бер кунагыбызны чакырабыз. Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Данис Фәнис улы Шакиров. Рәхим итегез сәхнәгә. Ризалә ханым. Хәерле кич, хөрмәтле юбилярыбыз, килгән кунаклар, тәртиплеләр. Иң беренче чиратта гомер бәйрәмегез белән Ризалә ханым Татарстандагы тәртиплеләр исеменнән генә түгел, Татарстаннан да читтә яшәүче тәртипле милләттәшләребездән. Алар сезне илебезнең төрле өлкәләрендә, чит илләрдә һәрвакыт сорашып торалар һәм беләләр. Чөнки татар дөньясы дигән вакытта Ризалә Исмәгыйлова исемен белмәгән, ишетмәгән, радио алгычлардан аның тавышын ишетмәгән татар кешесе бик сирәктер. Сез милләтебезнең абруйлы шәхесе. Күз алдына китерегез, 3 ел үзегезнең гомерегезне радиога тапшырып, кыйблагыздан тайпылмыйча, кыйблагызга тугры булып, халкыбызга, милләтебезгә армый, талмый хезмәт итәсез. Киң кырлы шәхес. Киң кырлы шәхес, күп кырлы шәхес. Еш кына Ризалә Исмәгыйлова дибез дә тәртип радиосы дибез. Әлбәттә шулай, чөнки төп вазифасы баш мөхәррир. Ләкин шуның белән бер рәттән ул бик көчле, тирән мәгънәле шигырьләр яза торган шагыйрә дә, нәфис сүз остасы да, җәмәгать эшлеклесе дә, тәртипсезләрне тәртипкә утыртучы, принципиаль оештыручы да. Бәйрәмегез котлы. Бәйрәмегез котлы, мүбәрәк булсын. Сез милләтебезгә, халкыбызга кирәк. Рәхмәт сезгә. Бүтән дөнья татар конгрессы халыкара берлегенең иң абруйлы, иң дәрәҗәле халыкара медален без сезгә узган юбилейда тапшырдык. Бүген мин сезгә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бүтән дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәһрәзи Васит Абдулгаез улы исеменнән һәм барлык Бүтән татар конгрессы һәм Нәбирдә дә, алар барысы да диярлек монда башкарма комитеты хезмәткәрләре исеменнән әлеге котлау хатын алып килдек, чын күңелдән кабул итеп алыгыз. Һәм инде истәлекле бүләк, менә махсус хәзер яңа гына Чистай заводыннан Бүтән татар конгрессы исеменнән Ризалә Исмәгыйлова дигән исемле менә шушы сәгатьне алып килдем. Кул сәгате ни өчен? Чөнки менә бу һәрбер көнне 6 тулып 7ләр киткәчтен социаль челтәрләргә әгәр дә ачып җибәрсәгез, Ризалә ханымның һәр көнең бәхетле булсын дигән сүзләрне күрерсез, һәм ул гомумән аерым бер инде бүгенге көндә шигырьгә әйләнде. Һәр вакыт шушы кул сәгатен караганнан соң
Үйгә дә кайтасым бар, мине дә өйдә көтәләр дип карарсыз, чөнки сез андагыларга да бик кирәк, бәхеткә төренеп яшәгез. Ризалә ханым, чын күңелдән. Бәйрәмегез котлы мөбарәк булсын. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт Данис Фәнисовичка безне ничә еллардан бирле кулга-кул тотынып, авыр вакытта да, җиңел вакытта да бергә эшләдек, алда да бергә зур сүз булып яңгыраса да, ләкин дөрес сүз милләткә хезмәт итәргә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Ихлас. Һәм атаклы галим Тәртип радиосында безнең иң матур итеп сөйләшергә өйрәтә торган тапшыруыбызның автор һәм алып баручысы Рүзәлә Юсупов Фукулча галим матур итеп. Һәм алар безнең заманында тәртип шуы белән бәхетле. Рәхмәт сезгә Рүзәлә. Тәртип радиосы безнең татар халкының мәдәнияты, теле үсешендә рухи азык. Һәм бу азыкны безгә чәчми түкми, тәмин итеп биреп торучы кеше менә шушы Рүзәлә ханым. Мин сезгә изге теләкләр телим, сәламәт булыгыз, уңышлар сезгә. Ризалә ханымның бәхетле тормыш китабы битләрен караштыруны дәвам итегез, дуслар. Мәктәптә эшләп тәҗрибә туплаганнан соң барлык нечкәлекләрен аңлап, рәхәтләнеп уку һәм параллель рәвештә күллият янәшәсендәге мәктәптә рус балаларына татар теле дәресләрен укыту бәхет микән? Әлбәттә бәхет. Укып бетерешкә 14-нче татар гимназиясенә эшкә урнашу, кияүгә чыгу, уллары инсаф туу, тулай тракта кичкенә бүлмәдән зур 18 квадрат метрлы бүлмәгә күчү, болын кадәр авыл өендә үсеп, кайнап торган каланың нәни генә бер бүлмәсе эчендә чын күңелдән
Süyüne bilü bәхет мекен. Әлбәттә, бәхет. Күзге каршысыннан үткән сайын, алкаларым җимердәтеп уйныйм. Гашыйк булган җилкенчәк кыз кебек, көне буе бүген сине уйлыйм. Чәчләремне бер таратып карыйм, бераз йөргәч, тагын җыеп куям. Тузгып торган чәчләр арасыннан, алкаларым күренмәсләр сыман. 18дә чаклар булмаса да, бүләк алу барыбер рәхәт инде. Алка түгел, өмет бүләк иттең. İhtibarın için rəhmət indi. Güzel hanım, çeşitler kabul edip alırız. Hadi seni almışlar, ecellenmeyin kuzlar. Endi 22 yaşlık әнинең баласына үзе сүзләрен язган бишек җырларын җырлап йоклатуы бәхет микән? Әлбәттә бәхеттер. Ә сезнең дуслар бәхетле буласыгыз киләме? Әйдәгез әле бергәләп чын күңелдән сабый йоклаткан чакларны искә төшерик. Нәни җимешем минем, йөрәк тибешем минем, Sabıyım bıl kayın, yum gözün balakayın. Sabıyım bıl kayın, yum gözün balakayın. Ayır yüzüm kutda, senin yatkanı küde, yıldızlarda Tizrek yıllarga kuşa, yıldızlarda kustasa. Tizrek yıllarga kuşa, yakşılıkla ıdıdıma, yamanlarga yolukma, Күңлеңә иман бирсен, бәхетле кешеләр килсен. Күңлеңә иман бирсен, бәхетле кешеләр килсен. Менә шулай иттереп балаларның бишек җырлары җырлап, тәрбиябез бәйле, нарсын зур үскәчтә гомер буе сагынып яшибез. Син ир бала, сиңа шуңа вакытында акыл, вакытында камчы килешә. Син ир бала, шуңа синдәй зирәк фикерлеләр морадына һәр чак ирешә. Син ир бала, шуңа атланырга атың, учак саклар хатын тиешле. Шуңа ир бала син, барыр юлың иркен, кыяфәтең горур килешле. Син ир бала, шуңа күрә егетләрчә язлалар бүген юлларым. Син ир бала, ир балалы миллионлаган ана, сиздермәскә тырышадыр гына. Сагынадыр ул, сагына улларын. Avuldaşım, tuğanım deyip etsəmdə bir də günah bulmaz. Mənə bu cırlağan cırları, siləyən şuşu əlgisiz şiir yolları çın-çın edib mənə atalğan. Çünki bugün Rizələnin tuğan gününə mənim anağım ay tuğan tuğdu. Şunun üçün rəhmətlərim şuşun günahı şiir yolları. Qırqıybız şun көңелдән бездә кушылабыз. Şuşun ülkəmli dilli bulub, jur dilli bulub, məğnəli isimlərə layiq bulub şuşunday uluq şəxslər isəbinə yaşasan idi. Mən sənə Allah'a günündə sağlıq, sələmətlik dileyim, avulumuzun yıldızı bul. Allah'ın rəhməti olsun, Rəhim Allah.
Bu Yaşlıcan rayonu biz Olur Kulbaş'tan o Kışı Kulbaş avlının sandıgaşı. Bir bizlere çırpavşı Rahim Akılız. Güzelim bak, iyilikli bala olsun, in mühime tertipli olsun. Amin. Oğulları Türk Tatar Liseyine okurga kirgeç, jaygi kanikullarının nişik ütkeri turunda saçiniyeni yaza. İkinci günde okutuşu şaltıratıp, Nur Rizale Hanım, avul bulunlarında güller, günceler görüp sıklanıp yürüyüşü Tukay'dan kala sizning insafkına buldıralayın dedi Yılmaya. Özü de әти-әнисінің мәкәл әйтімдер қошып сөйләшкәнен сеңдереп үскән әнинең баласы нинди булсын инде. Инсаф 5 ел инде гаиләсе белән читтә яши. Сәләтле балалар мәктәбен җитәкли, тормыш иптәше Илсинә белән белем бирәләр. İlyas Şihabettin Merjani исемендәге 2-нче татар гимназиясының 10-нчы сыйныфында укый. Музыка мәктәбе белемедә, Апуш театр студиясы тәҗрибәсе дә бар. Волейбол белән дә шөгыльләнә. Шәһәр егетләре ана телендә, хәтта авыл диалекты белән рәхәтләнеп сөйләшәләр. Хәзер сәхнәгә тагын бер кунагыбызны чакырасым килә. Татарстанның халык артисты Зөһрә апа Шәрифуллина каршы алабыз. Beylerden kadını dostlar, hissetler misiniz? Umarsaya şeşe baba bir vakit kına. Kışlar bit, yazlar boyda bir vakitına. Kükrep şişe battan şoklar bir vakitına. Gençlik vakit, matur vakit bir vakitına. Yarsın taşkın, gelik şoklar bir vakitına. Bir vakitına. Dağlar üstürgen şoklar bir vakitına. Konaklar yanarkan şoklar bir vakitına. Yüreklerde kuşlar şok bir vakitına. Zıldırmışlar kışkan şoklar bir vakitına. Alma gibi matur şoklar bir vakitına. Sihir şoklar bir vakitına. İmen gibi taza şoklar bir vakitına. İndirleri güzel şoklar bir vakitına. Yanayıklar diğer şoklar bir vakitına. Kişilerge diğer şoklar bir vakitına. Bir vakitına. Bizning bulay gülüşüler bir vakitına. Kunaklara yürüyüşüler bir vakitına. Ömürde bugün yaşayık bir vakitına. Matur yaşayık, bilip yaşayık bir vakitına. Yazmışlara yazan vakit bir vakitına. Bir vakitına. Ömürde bugün yaşayık bir vakitına. Matur yaşayık, bilip yaşayık bir vakitına. Yazmışlara yazan vakit bir vakitına. Bir vakitına.
Қадірлі достар, қадірлі туғандар, міне бүгін искиткіш матур бейремге жиылдық. Шыннандағын Тәртіп радиосы турында шул хәтле матур жылы сүзләр әйтелде, шул хәтле матур тәбрикләүләр. Бүгінгі көндә иң яраткан радиоларыбызның берсе әлбәттә Тәртіп радиосы. Шыннан да шулай. Мин бик рәхмәтлемен бигрәк тәген өлкән артистларыбызны һәр вакытта биреп торалар. Инде бу дөньядан мәңгегә күчкәннәрне без аларны онытмыйбыз. Безне оныттырмый ризаләбез. Шушы олуг бөек артистларыбызны шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ризалә, менә минем бер яраткан теләгем бар. Менә монда бүтән теләкләрне әйттеләр. Тәртип радиосының әһәмиятен, телебезне, мәдәниятебезне саклаудагы зур эш күрсәткәнен дә барсын әйттеләр. Беләсеңме, мин синнән нәрсә телим? Линарың белән тигезлек телим, балаларының бәхетле булуын телим. Чөнки балалар бәхетле булганда, әти-әни бәхетле. Бары синең өчен, сезнең өчен, Линар белән Ризалә өчен яшәп туймадыр әле дип җырласыннар ялар хәзер дуслар. Altın kuydu
Мәгълүм булганча, моннан каядыр 25-30 ел элек үзгәртеп кору дип аталган елларда безнең рухыбызга, көйләребезгә, моңнарыбызга шактый зыян килде. Ниндидер көйсез, моңсыз әйберләр яза башладылар. Аны җыр дип тәкъдим итә башладылар. Һәм шул вакытта бездә тәртип дигән радио килеп чыкты. Ул чын мәгънәсендә халкыбызның чын көйләренә, моңнарына багышланган, шуларны халкыбызга яңадан кайтару өчен тырышкан радио булып чыкты. Һәм аны халык шунда үз итте, яратты. Һәм тәртип радиосын бүгенге көндә халык радиосы дип әйтәләр икән, бу инде чын мәгънәсендә дөреслеккә туры килә. Менә бездә әйтәләр, нинди дә булса эшне аны җитәкчесе, шул эшне башлап җибәргән кеше, үзе шушы эшләр белән янган, көйгән кеше генә оештыра ала, тиешле дәрәҗәгә күтәрә ала. Ризалә ханым нәкъ әнә шундый шәхес. Ул халкыбызны, милләтебезне, аның рухын, үткәнен, бүгенгесен шул кадәр ярата. Ул кешеләрне ярата. Һәм аларны әнә чакырылган кунак дигән үзләренең ташуларына дәшеп, нинди матур сөйләшүләр оештыра. Бу радионың яшәвендә, аның үсешендә Ризалә ханымның өлеше бик зур. Ул инде дөресен әйткән вакытта безгә радио тирәсендә тупланган кешеләргә бер нәрсә дә бирә алмый. Ләкин ул якты чырай белән, ягымлылыгы белән, безне эшкә дәртләндерә алуы белән шушындый уңышларга ирешә. Һәм без инде үзебездә сизмәстән аның янына тупланабыз, аның белән бергә янабыз, көябез, эшлибез. Һәм инде алга таба да Ризалә ханымга саулык, сәламәтлек һәм шушы эшнең үзәгендә бик күп еллар турса иде дигән теләк белдерәбез. Дулкын радиосы bundan бик күп еллар элек ачылды һәм Дулкын радиосының инде япканда да бик күп елларыбызды, ләкин Ризалә Исмәгыйлова тавышы әлеге радионың тарихына шактый тирән язылып калды дип уйлыйм. Ризаләнең иң зур һәм минем өчен иң хөрмәт иткән сыйфаты ул максатчанлык. Ул алдына максат куя икән, ул аны нишләсә эшли. Инде юллар буйлап барса бара, ләкин үзенең куйган максатына һәрвакыт ирешә. Һәм инде моны аны белгән кешеләр, аны күзәтеп торган кешеләр һәм аның тыңлаучылары бик яхшы беләләр. Шуңа күрә Ризаләнең башта барлык сыйфатларын да җиңеп салган сыйфаты дип атыйм мин максатчанлыгын. Иң беренче мин Ризаләнең үзе белән түгел, әмма аның тавышы белән танышканмын. Казан дәүләт федераль университетының журналистика факультетында укыган вакытта Ризалә инде ул вакытта танылган радио барышчысы иде, Татар радиосында эшләде һәм инде күпләр кебек мин дә аның ягымлы, күңелгә, йөрәккә үтеп керә торган йомшак тавышына гашыйк булганмын. Әнди еллар узгач, үзем дә шушы өлкәдә эшли башлагач, безгә Ризалә белән бергә эшләргә туры килде. Тәртип радиосы, Болгар радиосы эшләгәндә сөйләгәндә, без берничә ел бергә эшләдек. Ризалә бик максатчан, тырыш, көлгән максатларына нык адым белән бара торган кеше. Һәм шулай ук әйтер идем мин аны милли җанлы кеше дип тә. Менә ул тәртип радиосы эшләсен, булсын дип җаны тәне белән янып йөри торган кеше. Һәм инде киләчәктә мин аңа шушы максатларына тугры калып эшләвен, яшәвен телим. Сиңа исәнлек, саулык, Ризалә, тормышында, эшендә барысы да яхшы булсын. Һәм синең хыялларың, синең максатларың һәрберсе чынга ашып барсын. Тәртип радиосы да алга таба эшләсен, чөнки миңа калса инде бу синең иң төп хыялларыңның, иң төп максатларыңның берседер. Татар теле радио станциялар күбрәк булган саен бу безнең милләтебез, безнең киләчәгебез өчен тагы да яхшырак. Ризалә Исмәгыйлова белән без менә шушы артта Татар радиосына
Кастингта катнашырга килгәч таныштык. Аның белән күрешеп, аннан соң икебез дә бер вакыт эшли башладык. Без бу 2011 елның ноябреннән менә аккурат аның туган көненнән соң бергә эшли башладык. Безнең икебезнең дә бер тирә туган көннәр. Аның 11-е, минем 19-ы, бер-беребезне шулай теге чаяннар дип горурланып йөридек Резеля белән. Резеляның сыйфатларына килгәндә ассызыклап үтәр идем, аның ягымлы, тавышы ягымлы, үзенә тартып тора торган, тәвәккәл, җор телле һәм бер вакытта теге моңаймый торган, гел елмаеп кына матур сөйләшә торган ханым. Резеля апа безнең иң беренче чиратта нинди дигән сорауга җавап итеп шулай әйтә алам. Резеля апа бик гадел кеше. Ул иң беренче чиратта үзенә кыен килсә дә, калганнарга карата гел гаделлекне саклый. Һәм шуннан да шуның аркасында әйтеп бит үзенә еш кына авыр да туры килә. Ләкин шу гаделлек дигән шигырь аның иң беренче чиратта. Ул үзе каршында, Аллаһ Тәгалә каршында һәм гомумән кешеләр каршында һәрвакыт шушы призмадан чыгып эш итә һәм карар кыла. Берәр сайлау мөмкинлеге, сайлау ихтыяҗы туганда. Менә нәкъ тә шушы сыйфатларын мин беренче чиратта тәртиптә бергә эшләгәндә ачтым да инде аның. Бер төрле фикер булса, икенчеләр үпкәләргә мөмкин. Икенче төрле формулировкага күчсә әлеге фикер икенчеләре. Күрә ул ничектер үзенең шушы киң күңеллелеген, зор йөрәклелеген эшкә җигеп, ничектер дөрес юлны таба иде. Һәм мин үзем дә бу сыйфатлардан аннан карап үземә фикер, үземә күп кенә нәтиҗә ясадым. Резеля дустым, син өчен күңелдән туган көнең белән тәбрик итәм. Хатын кызга ничә булса да карап катамам. 18 шуңа күрә шушы 18 яшендә чәчәк кебек матур булып, яшь булып, теләч булып, максатчан булып, бүген бишә көчле булып, сиңа яшәргә язсын, гаиләңә, үзеңә, балаларыңа, булачак оныкларыңа исәнлек, саулык, матур имин тормыш һәм һәр вакыт, һәр җирдә, һәр кайчан сине Резеля Исмәгыйлова булып каршы алсыннар. Резеля, син өчен күңелдән туган көнең белән тәбрик итәм. Барлык хыялларың, максатларың чынлашсын, тормышкашсын. Беләм, синең төп хыялларың, төп максатың ул тәртип радиосын алга эшләтү, халыкка хезмәт итү. Әлбәттә, ул эшләсен, үссен, чөнки татар телле радиостанциялар күбрәк булган саен, бу безнең милләтебез, телебез өчен бардык файдага гына. Һәм инде шушы хыялларыңны тормышка ашырганда һичшиксез сине сәламәтлек ташламасын, гаиләңдә барысы да яхшы булсын, якыннарың барысы да сине сөендереп куандырып яшәсен. Күп еллар Аллага шөкер, бергә дус булып, матур итеп эшләдек. Алга таба да дус булып яшәргә язсын. Саулык, сәламәтлек әлбәттә безгә. Балаларның игелеген күреп, күңел тынычлыгы белән яшәүне телим. Туган көнем белән. Йортта әни бирсә назлы җылыны, менә эштә коллективта сездән ала торган идек. Һәрвакыт менә шундый киң күңелле булып калыгыз. Сезгә теләкләргә килгәндә мин инде аны сезгә үзегезгә дә еш кына әйтәм. Бу тормышта сезнең кебек иҗат шәхесенең, иҗатчысының изе тирән калырга тиеш. Сез бүгенге көндә шушы изне ясый киләсез, албата бу тарда тирән булсын. Еллар, гасырлар үткәч тә сезнең хезмәтегез безнең милләткә тугры хезмәт итсен. Резеля ханым шагыйрә әле ул. Бик матур шигырьләр яза. Бірақ хәзер сезгә аның бер шигырен тәкъдим итим әле. Ул гыйбрәт дип атала. Җәйге шеллә, урак урып арган яшь хатын ихласланып өйлә намазы укый. Ә бер читтә кавыл арасында изрәп кенә сабый бала йоклый. Башак чүпләп йөргән кошлар тына, җилдә хуплагандай йомшак исә, ана йөзендәге изге нурлар акырын гына баласына күчә. Тастар чәйнәп бирә газизенә, иман китерсен дип хәләл ризык. Бер уйласаң, гади күренеш кебек, әмма гыйбрәт бит бу, бик тә кызык.
Тәмле ашап, матур кимәсә дә, bir kim zorlanmagan turmuştan, bulganına şükür itusingen ona sütü bilen tumuştan. Şavatalı zaman dizeler de her bir balşık bulgan kadirde. Ana şuşu şırının balaları yaşayışını tuta elige. Hem alarının birisi elbette Rizale Hanım Hulusi. Hazır sahnede Tertip Radyosu'nun yakın dostu, Rivayet Etno Türküme жетекшісі Ruslan Gabitov. Қаршы алыңыз. Timur şükür konuşkarga sahtiya şiddet yerler. Kelgan shunday zamonlar Shabada o'tishganlar, yashi qorni ovullarda shuni kiyib o'sganlar. Ostaqo'la yigitlar urgan ana yukadan, qishda yozda kuz kunida ko'tarishmagan ularga. Shabada da bo'ldimi deb Trenimiz kurlarla, niyetledik şaladarlı, moktarha düzürlarda. Dindigini zamanda yarab bu yapamanda, şamata girdiğimiz, şidikler bulunamanda. Hop, hop. Şabada büyük yine, sikri büyük bulamasa. Kadrindi şavadan çıkıp günlerde bu neler? Kolay bunlar şavadan, neler ve yerler?
Тәртіп радиосының ұялған достары, Риваят этно-түркімі жетекшісі Руслан Капитов. Өзіңізге рахмет. Әти әни белән туған яқны сайлап алмай жердә берәүдә. Раббым насип иткән туып үсүемне Яшел Үзән дигән биләүдә дип яза Ризал апа. Ризал апа Яшел Үзәндә горурлана сезнең белән. Хәзер сәхнәгә Яшел Үзән муниципаль районы исполком җитәкчесе Хәбибуллин Зөлфәт Флюн улын чакырасым килә. Рәхим итегез. Сезнең дә юбилярыбызга әйтер теләкләрегез бардыр. Алкышлык инде дуслар. Рәхим итегез. Зәлә Кудус кызы, сезне бүген чын күңелдән туган көнегез белән котлыйк. Яшел Үзән башлыгы исеменнән Михаил Павлович исеменнән бер-ике сүз әйтергә итәм. Ризала Исмагилова ул Яшел Үзән районы Зур Күлбаш авылында туып үсеп, бөек дәрәҗәләргә ирешеп, бүгенге көндә шәһәрдә телебезне яклап саклап, шул ук вакытта авылы өчен янып яшәүче, бик тырыш кеше, оста журналист, танылган шагыйрә. Бер сүз белән генә әйткәндә, безнең горурлыгыбыз. Безнең йөрәкләрне җылытып, шундый баллы, тәмле тавышыгыз белән. Рәхмәт. Рәхмәт хәзер. Рәхмәт сезгә. Иң зур тәбрикләү ул әлбәттә инде үзенең туган ягыңнан килгән тәбрикләүдер. Бөтен кешегә дә рәхмәт, ләкин әгәр дә үз авылың, үз җирлегең сине кеше дип санамаса, танымаса, зурламаса, син үзеңне бик күпкә ким дип саныйсың. Әллә кайларда, әллә кемнәр зурласа да. Шуңа күрә сезне Аллаһ Тәгалә зурласын. Рәхмәт бик зур. Авылым җәүһәрләре, рәхим итегез сәхнәгә. Без инде алкышлар белән каршы алыйк. Рәхим итегез, сәхнә сезнеке. Бу кемнәр икән дип аптырамагыз, хөрмәтле тамашачылар. Инде менә 15 ел Яшел Үзән районы Зур Күлбаш авылында эшләп килүче авылым җәүһәрләре дип аталган ансамбль. Булар инде кайларга гына барып җитмәделәр. Алар белән мин дә йөреп йөрим әле күп вакытта. Шуңа күрә бу җәүһәрләр үзләренең авылларын саклап калу өчен бөтен нәрсәдә дә эшли торган җәүһәрләр. Безнең авылның җирлеге суы шундый аның. Әйдәгез. Dünya
Кыйммәтле шәүһәрләр. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Тамашачылар, авылдашым Ризәлә, анда сиңа чәчәкләр ияришеп күпиләр һәм дә минем авылдашларым, arkadaşlar. Рәхмәт olsun сезгә, иң беренче рәхмәтләр җиткерәсем килә сиңа авылдашларымның. Бик зур сәламнәр, бик зур рәхмәтләр. Безнең авылыбызны, күлбәшебезне дөньяга таныткан. Тамаш тәртип радиосының бөтен җирдә тыңлый, бөтен дөнья тыңлый, интернет заманы дип әйтгәндә, аннан соң юбилейный 50 яшьлек юбилейный кафеда стартында иде любой кеше караван. Менә булай итеп, матур итеп, кичә итеп, шулай итеп сезгә үткән аласыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Аллаһ сезне булмасын, шулай итеп, изгечләре билsin. Sizge Allah'ın rahmetine bizarına yaşayan nasiplarımızın, bala hayırlarımızın, isenlikte, dinarında, dikiz mal tutturmuşlarda yaşayan nasip olsun. Şuşlayt etmeye bizim avulumuzun bir miyatiyetini kaldırmışsın, hemmesini sabah tüylerinde özün alıp arası şık cigitlerimiz, kızlarımız bilen birge büyük zor rahmetle olsun. İsen söyleyin. Allah'ın rahmeti olsun. Allah'ın rahmeti yapsın. Şimdi vakfınız ve tuğan kırmış çatında bu kendine şu şiyama başlandı. Onlaysız lakin bir rahat. Allah'ın rahmeti yapsın. Burada sabahtaşlarda, mekteptekiler de, pedagogik külliyette de, avuldaşlar da, zorlap bilgileriniz için rahmet. Elbette tuğanlarıma rahmet. Zeynep ustaylar, Şeşek. Allah'ın rahmeti yapsın Zeynep var. Minde iyi güne size kıymetli. İşne? Abbağım, özümüzün avulumuzdan çıkan, gürlep durgan gülbaşımızını daşı alğa tabada dirledim, gürledim deyip biz avulda şulay yaşap yatabız. Abam şehirde dilini saklayayım, milletimni yaklayayım, radyomunu saklayayım deyip yaşap yata. Alğa tabada bizge birge bik köp urlar yavlap, zor oңышlarga erişip, bulğanına şükür etip, kuanıp, şatlanıp, Allah Teala sağlıktan ayırmışı, gailebizde bir şu hasretler görmeyin. Bala anıklar iyiligini görüp, uzun yıllar milletimizge hizmet ettirgen nasip olsun. Gül birdem kalıp, bizni kaya barsak da bileler, kaya barsak da tanıylar, Allah'a şükür. Anda ol bizning tanılığımızda senin de rolün büyük zor. Allah Teala sana sağlığını versin, gün şulay bileşizli bulup, yaş bulup kal. Büyük zor rahmet sana. Allah'ın rahmeti olsun. Hem bana eylip gideyim, büyük zor rahmet. Bu ansamblede biz 5 bir tuğan, eniye rahmet. Bizden olay deyindir, siz balalar kişi gidip bir tınışkına edip yaşayabilirsiniz değil. O min balin şiktip bütün tileklerini tilep ide bizge hayır duasın bir otura. Hem kalkanlar da tuğanlar, bunda bütünümüz de tuğanlar diye beytirge bular edik ansamblede. Allah'ın rahmeti olsun barınızlara. Rahmet sizge, oğlum cevherleri. Amin. Әлі uzak yıllar şulay ettirip Tatar sahnasında brilliant bulup balqıp icad ettirgen nasip olsun sizge. Bik zor rahmet kelgenigizge, bik zor rahmet. Merhaba alkışlar sizge. Allah'ın rahmeti olsun barınızlara. Бәхет нур деп, менә монда берничә тапкыр сүзләр яңгырады. Мин бик бәхетле менә шушы танылган шәхес белән бергә көллияттә укыганым белән. Бәхетле аның бер туган апасы белән сеңлесе белән университетта укыганга. Мин бик бәхетле, мин синең белән бик горурланам. Аның тагын бер сыйфаты бар иде. Без
Күлиеттә бергә укыганда, ул безгә бик төпле киңәшләрен бирәдер. Һәм туры юлга бастырды. Сиңа Алланың рәхмәтләре яусын. Шушылай итеп куйган максатларыңа ирешергә насыйп итсен. Җан тынычлыгы һәм дә саулык насыйп итсен. Бәйрәмең белән. Рәхмәт сезгә. Барлык күлиеттә укыган кызларга да бик зур рәхмәт. Бер дигән бер белән укыдык. Зөлфия. Қандай алдың? Ризеле группадашым менің, күршідәшім менің. Біз бір общежитиеда 3 жыл яшәдік. Сені шын көңілден, юбилейің білен тәбрик етеміз. Біздің залда отырғанды көрсең, нешік біз сенің үшін ғұрурланабыз, сүйінәбіз, шатланабыз. Біз әйтәбіз, біздің группада менә шундай танылған шәхес үсіп шыққан. Рәхмәт Ризелә булганың өчен, киңәшләрең өчен. Син бездән 2 яшькә зур идең. Шундай акыллы киңәшләр бирә иде безгә Ризелә. Аның әйткән сүзләре әле бүген дә кабул булып бара. Ризелә, Аллаһ Тәгалә сине саулыктан, сәламәтлектән айырмасын. Сау сәламәт бул. Ирең белән, Ленар белән, Ленарны да бик яхшы беләбез без. Тигезлектә улларыгызның игелеген күреп, матур рәхәт итеп тормышта яшәргә язсын. Аллаһ Тәгаләнең биргән барлык һәрбер көне сиңа тормышыңда зур шатлыклар, куанычлар китерсен. Балалар хәсрәте күрергә язмасын. Балалар игелегендә, балалар рәхәтендә, рәхәтләнеп, куанып, шатланып, оныкларына сөенеп, алга таба гомер итәргә язсын. Чын күңелдән котлыйбыз. Безгә менә кызлар басыгыз әле. Кызлар басыгыз әле. Рәхмәт үзегезгә. Менә мине зурлап торалар, алар үзләре мәктәп директорлары инде. Безнең педагогик көллиятендәге группа бик көчле иде. Исән сау эшләгез кызлар. Алар шулкадәр дус, тату. Мин сезне бик яратам, чөнки мәктәптә укыган кешеләр бер төрле якын, ә менә авылдан чыгып китеп бергә яшәп укыган кешеләр алар икенче төрле якын. Рәхмәт сезгә кызлар. Достым, Ризелә, сине бүгенге гомереңнең иң матур бәйрәме белән тәбрикләргә килдем. Рәхмәт сиңа минем тормышымда булганың өчен. Рәхмәт сиңа төпле киңәшләрең өчен, җылы сүзләрең өчен. Нинди генә эшкә алынсаң да минем иңемә куйган канатларың өчен. Ризелә, әгәр дә син журналистика юлын сайламасаң, мөгаен менә дигән табиба чыгар иде синнән. Чөнки син бүгенге көндә радио алгычлар аша үзеңнең ягымлы тавышың белән күпме тамашачыларның җанын дәвалыйсың. Менә шуңа күрә мин сиңа бүген кәрзин тутырып ак чәчәкләр алып килдем. Бу синең күңел халәтең. Син нәкъ шушы ак чәчәкләр кебек, синең күңелең саф, чиста, яхшы гамәлләр белән тулы. Киләчәктә сиңа исәнлек, саулык, иҗат чишмәң саекмыйча, түгәрәк гаиләң белән түп-түгәрәк булып, исән-сау тамашачыларыңны куандырып, безне шатландырып, яшәргә, иҗат итәргә язсын. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә исемен дә чәчәкле Резидә дип йөртәм. Чәчәкләр кибете тотау. Кул чабыйк әле безнең бәйрәмнәребезне бизик. Шушы юбилей кичәң белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа алга табада uzun гомерле, Ленарың белән бергәләшеп, бик озак яшәргә язсын. Балаларының бәхетенә куанып, сөенеп, алга табада сәламәтлек, уңышлар. Рәхмәт барыгызга. Аллаһ рәхмәт кылсын. Аллаһ Тәгалә җәзасын. Узырга китмәгез. Тәртипле булсын һәр иртә, тәртипле булсын һәр көн. Тәртип халык радиосы тыңласын аны һәр көн. Әбигә дә иман нуры тарата, көтүче дә, министр да шул тәртипне ярата. Алланың бер бүләге ул, татар дип типкән йөрәк. Йөрәксез милләт яшәми, татарга тәртип кирәк.
Шулай дип язган Резеля апа тәртип дигән шигырендә. Ул инде Тәртип радиосының әтисе дә, әнисе дә алыштыргысыз алып баручы да. Тәртиплеләр, сез дә минем сүзләремә кушыласыз дип уйлыйм. Рәхим итегез. Сүз сезгә. Безнең Резеля бу сүзе кайда соң? Резеля апа, Резеля сине көтәбез инде, синсез ничек итеп сине котлыйк? Үзеңнән башка. Һәм инде синең үзеңнең шигырың белән мин котлыйм әле үзеңне, ярыймы? Иң көчле корал ул елмаю. Иң көчле ышаныч имандыр. Иң көчле яраткан әнидер. Иң изге теләк тә шуннандыр. Байлыкның иң зуры саулыктыр. Саулыкның теләге тынычлык. Ә бәхет төбендә тәкъдир һәм сабырлык, үҗәтлек, тырышлык. Ни өчен бу шигырь юллары белән котларга ниятләдем? Чөнки үзең язган шушы шигырьдә синең йөрәгеңдә, җаныңда, күңелеңдә булган бөтен сыйфатлар салынган. Кадерле тыңлаучылар, кадерле тамашачыларыбыз. Без Тәртип радиосында штатта 3 көнә кеше. Алмаз безнең звук режиссерыбыз, тавыш режиссеры. Ул инде безнең чыга алмыймында. Резеля һәм мин. Булай безнең тәртип командасы бик зур, чөнки 10 ел дәвамында безнең бик көчле команда төзелде, Аллага шөкер. Һәм менә шуларның берничә генә вәкиле белән без сәхнәгә чыгып бүген Резеля безне котлыйбыз. Резеля, мин сиңа гомер буе үземне 10 елдан бирле белән, мин синең 10 ел буе белән һәм бик сокланам. Һәм менә бүген иң беренче булып шушындый улпат шәхесләребез арасында үземә котлау алуымда юкка түгел, чөнки 10 ел әйткәнемчә бергә эшлибез, әйме. Шул хәле үҗәт, максатларына ирешүчән, зәвыклы, зиннәтле, зыя кеше һәм аның инде халкының үзенең үзәге көчле, тамырлары ныклы. Һәм Резеләгә мин алып карыйм да әйтәм, менә кешенең иманы ныклыгы һәм уй кичерешләренең, хыялларының шул хәтле көчле булуы зур нәрсә, зур корал икән. Чөнки Резеля ул менә Алмазда йөрүч әйтте бит, куйган максатына ирешми бер кайчан да туктамый. Резеля белән сөйләп таба икән, бетте баш. Беребезгә дә тыңлап булмый. Менә ашар кошалар Резеля син танысыңа дип әйтеп куй. Һәм бик яратам аның бу сыйфатын. Тәртип радиосының кабат эфирга кайтуында да Резеляның нәкъ менә шу сыйфаты өстенлек итте, чөнки инде мин тәртип кире кайтыр дип ышанмыйдым. Шәхсән үзем бергә эшләсәк тә, ләкин Резеля үзенекен итте, тәртип кабат сафта. Резеля, мин сиңа нәрсә телим? Ленарым белән тигезлектә балаларыгызның игелеген күреп, исән сау яшәгез, милләтебезнең хөрмәтле ханымнары арасында бер тыңлаучыбыз сиңа әйтте бит, милләт анасы дип. Нәкъ менә шу сыйфатта син юбилейыңны башлыйсың. Киләчәктә нәкъ менә шу сыйфатта син Алла бирсә безнең тарихыбызда язылып калырсың дип ышанам. Сине менә шушылай әйткән ата-анаңа, шушылай тәрбияләгән, шушылай Резеля әйткән әти-әниеңә бик зур рәхмәт. Һәм гаиләңә, туганнарыңа, якыннарыңа барыбыз исеменнән дә бик зур рәхмәт. Тәртипле булыйк, тәртипле булып яшик. Инде тамашылысында әйтим әле, менә радиода эшләүчеләрне аларның гадәттә тавыштан гына беләләр, күбебезне танымыйлардыр да, әйме. Әлбәттә, инде монда алпат шәхесләр бар, аларны таныйлардыр. Мин кыскача гына әйтеп китәм, көннәр монда сәхнәдә басып торам икән дип. Айгөлебезне беләләр. Нәбиуллина Айгөл тәртипле тапшырулар башлатканбыз. Кичкенәләрдән башлыйм әле, зурлар көтеп торсыннар. Рушаныбыз безнең пиар белгечебез. Ул менә безнең социаль челтәрләрдәге бөтен эшчәнлекне алып бара. Безнең Фәйз Рахманов тәртипле иртә тапшыруны алып барыш танылган журналист. Һәм шулай ук үзебезнең хезмәткәребез, үзебезнең хезмәттәшебез итеп яратабыз Алмаз абый һәм Зиннур. Чөнки 2020 елдан бирле Алмаз абый безнең күршедә, бер генә чагында аннан башка үткәнмибез. Ул да безне ярата, без дә аны яратабыз. Шулаймы, Алмаз абый? Һәм бер соңга калсагыз тапшыруга килгәндә, бер дә борчылмагыз, мин бар анда. Хәерле кич. Резеля искиткечләргез, мин бу коллективка кушылуыма бик шатмын, бәхетле саныйм үземне. Әлбәттә, Резеляның дөрес, төзек, йөгерек сөйләменә миңа ияреп бару, көчкә ияреп барам.
Шыннак, ол менә аның эфиры, безнең эфирыбыз, без инде күп еллар бергә кара-каршы утырып, иртәнге эфирне алып барабыз. Менә аның нинди кеше икәнлеген күреп, шушы сыйфаты белән дә бәяләргә мөмкин. Ул көн сайын эфир алдыннан Әминә апаның әнисенең хәлен белә. Менә бу да бик зур, теге бәяли торган зур сыйфат. Аннан соң менә сәламәтлек сиңа, Ризалә. Шуңа сәламәтлек кирәклеген мин бер вакыт сиңа аңлатып күрсәттем. Эфирга килдек, минем тавышым юк. 2 сәгать буе мин тәкърдәдем эфирда. Шуңа күрә сиңа иң беренче сәламәтлек тавышыңны сакла, синең тавышың безнең халкыбызга, милләтебезгә кирәк. Менә мин Исаф Абдулла белән утырам. Ул инде безне һәр вакыт искәртеп тора. Татар тәртипсез була алмый дип. Мин тагын өстәп әйтергә телим, тәртип радиосы Ризаләсез була алмый. Шагыйрь янында аның шигыре белән сөйләшмәсәк, әллә артык гади микән, әллә артык катлаулы, ниндидер мин. Әмма син тешеләнеп мактауны, әллә белән җитеп бетми, әллә артык акыллы, ниндидер мин. Әмма тоям, чамалыйм үз хакымны. Әллә артык кыюсызмы, әллә тәкәббер микән, ниндидер мин. Әмма белән кинәт тәртәгә типмәм. Ризалә Исмәгыйлова. Белән караптырам гафу итегез, мен ничектер уңайсыз монда чыксам, штатта түгел кебек, ләкин үземнең шунда аклы һәм кыска гына вакыт булса да шундый җаваплы елларымны шушы коллективта узуыма бик шатман. Беләсез нәрсә уйлап торам, Ризалә апа, безнең шу безнең заман бәлки сезнең халык өчен, милләт өчен хезмәтегезне әле тулысынча аңлап та бетерми кебек, бәлки дөрес үк бәя дә биреп бетермибез кебек, ләкин шуңа ышанам, тарих чын мәгънәсендә үз бәясен, лаеклы бәясен бирер, сезнең эзегез бик озын һәм чын мәгънәсендә мәгънәле булачак. Бик зур рәхмәт сезгә. Без менә Алмаз абый белән уртак тәртип радиосы һәм тәртип командасы һәм Алмаз абый белән уртак бүләк әзерләдек. Ризалә. Менә шушы бүләкне Алмаз абый үзе Ризаләгә багышлап шигырь язды. Без аны шулай итеп матур итеп эшләргә тырыштык һәм Алмаз абыйның үзенә билгеле сүзне. Менә Байбаздан соң Алмаз. Башкалар сорау, микрофон Алмаз. Хөрмәтләнмәдегез. Моң сулап үскән чәчәктер син. Җил назын туйган тирәктер яланда. Сандугашырдыр шул тирәнең сайравына күмә безнең заманда. Шишмәләрдә яга чылтырап, йөрәкләрне җилпи талкый телгәләп, нинди сихри тавыш ләззәтли, еллар буе дулкынлатып мөлдерәп. Күктә йолдыз миллионлаган, әйтерсең лә һәммәсе дә бер тигез, син уйнаткан дәртле көйләргә, шулар белән бергә без дә биебез. Галәм белән туташ синең хисләр, халкың белән уртак кылган гамәлең, бар җисемең бәхет бүләк итүдер, тәртип аша табып затлы әләмен. И ярый син баралы тәртип җан, мән яшә, яме җырла һәм сөйлә, халкың исеменнән коллективың, һәм дә бу мин Алмаз Хәмзил Ризалә. Коридорда кара-каршы очрашып та шигырьләр сөйләшәбез бер-беребезгә. Гел шулай матур итеп эшләргә, яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт. Һәм менә бу миңа чәчәк тапшыручы Айгөлнең дә аның яшь булып күрүенә карамагыз, февральдә шушы бинада аның да юбилее була, без яшьтәшләр. Шуңа күрә 14 февральдә аның юбилеена килергә онытмагыз дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт барыгызга. Бергә матур итеп эшләргә насыйп булсын. Хәерле кичләр. Мин бүген инде Ризаләнең матур кичәсенә килми булдыра алмадым. Без күптән аның белән танышлар, телефон аша бит инде. Аңа менә
аның турында көп сөйләп тормыйм. Чөнки Ризалә Исмәгыйлова дигәч, татар халкында аны белмәгән, аны ишетмәгән кеше юк бит инде. Шуңа күрә татар халкының бренды дип әйтсәң дә була. Менә Ризаләгә киләчәк тормышында, эшендә уңышлар, иҗатында уңышлар, тормышында, гаиләсендә матур яшәргә теләгем бар. Менә шул. Рәхмәт Илгизәр. Бер-ике сүз генә әйтеп китәсем килә, чөнки Татар радиосында эшләгән вакытта Ләйсән, фамилиясын уныттым, Ямалетдинова, ул башлап җибәргән тапшыруны миңа дәвам итәргә туры килде. Һәм Рзи меня тапшыруы белән бергәләп 500-дән артык кешене табыштырган идек шул вакытта. Менә бу кешеләрне эзләп табуда бик зур өлеш кертә торган кеше. Бик зур рәхмәт аңа, Илгизәр. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli tamaşaçılarımız, konaklarımız, tebrik eden bugünkü uçraşığımız bilen hem o devamlı da bulsaydı, bütün dünyada tinçlik bulup, dünyanın yemin rızıkının temin tıyıp, ailelerimizde tinçlik bulup, balalarımız, ınıklarımız da merhametli, tevfikli, şefkatli bulup, bəxtli durmuşlarda yaşarga nasip bulsaydı, her birinizin ömrü uzun bulsaydı, her birimizin balalarımız bəxtli, uzun ömürlü bulup, ata-anaga merhametli bulup qartaygan günlerimizde onların yaxşı matur durmuşların kutlatıp yaşarga da nasip bulsaydı, hürmetli dostumuz, Allah'ın rahmeti bulsun seni tudurgan ata-anaga terbiyegeleğinge, halk için, millet için şuşlay tırışkanın için, min bütünsünde eytip bitire olmam, şpargalkımdan okuyayım hazır. Сәйдә апабызда 9 метрган бүләк тапшыруын алып барага бүгенге көндә дә, субханалла. Bismillahirrahmanirrahim. Tertip radyosu жетекчесе Ризалә ханым, sizне ихлас күңелемнән бүгенге иҗат кичәгез, хезмәт бәйрәмегез белән котлыйм. Һаман да шулай тырыш, Алга омтылучан, әрсіз мақсатына ирешүче хуҗа булырга насыйп булсын. Мақсатны дөрес куеп, үз фикереңнән аерылмыйча, кешеләр сүзенә карап туктап калмагыз. Сабыр булырга гадәтләнегез. Онытмагыз, bir сәгать авырлыкка сабыр итү, 1 ел nefil irikli namazdan hem nefil urazadan savaplı diyen hadis var. Ağırlıklarını Allah-u Teala bizge sınav edip jiberepip yaşarga tırışırga gerek. Çünkü yeryüzünde bir mertebe La ilahe illallah deyip eydu. 1000 yıl yer astında yatuludan hayırlıraq değiller. Tertip radyosu dürüst yolda taypılmasqağına gerek. Güç kuvvet her nerse Allah'tan, onun hazinesi. Biz hizmetçigine uzun ömürlü buluguz, gayle baxıtı, tigizlik, sağlık, selametlik, kötülmegen uğuşlar, balalarınızın, ınıklarınızın durmuşlarına şotlanıp yaşarga da nasip bulsaydı sizge. Kıyaş мәңгі gülsün sizge. Yolunuzda uçsun gül şeşek.
bugünkü güzelliğinden de güzel bulup, bugünkü güzelliğinizden de güzel bulursun. Sizin yaşam, biz dilekler bilen sayıda ustaya bakma, Allah rahmet eylesin seni. Bu şovun satıyla. Biz soğanlarımızın tarafını, barışağından ödüllerini, birden yolun basketleri olan Dine Muradovna, Allah'ın rahmeti olsun. İki cümle etem ayırır. Çünkü Barış Media kompaniyasının benim en rahat, en baxtli işleyen şirlerimden birisi buldu. Marat Pavletovich'nin, bizden general direktörünün kızı bu, Dine Muradovna. Allah'ın rahmeti olsun. Münga işleyen bardak yaxşılıklarınız özünüzge aylanıp qaytsin. Sahnede Tatarstan'ın halk artisti Aygül Bariyeva. Әниләребезгә укыткан дуаларыбыз кабуллардан булсын иде. Я Раббым, безне һәрберебезне белән, үзеңнең ярдәмеңнән, үзеңнең рәхмәтеңнән ташлама. Дөньялар тыныч булсын. Безгә хәерле, тыныч, озын, бәрәкәтле, сау-сәламәт тормыш бит. Амин. Килер ул көн безнең балаларда sağlıkla iske alırlar. Ağır tufrak jengil bulsun diye jiyadışıp dua kılarlar. Dua kılayım enilerge, dua kılayım edilerge. Oy şandır balalarda dua kılarlar bizge. Dua kılayım enilerge, dua kılayım edilerge. Oy şandır balalarda dua kılarlar bizge. Aşanam dua kılarlar bizge. Aşanam balalar aşanam. Bizning aramızdan ketganlarning o'rinlari ijmoqda, ruhlari shod bo'lsin. Amin. Xayrli kishlar, assalomu alaykum. Barızda da endi bugun yangragan qutlaularga men barısında da qo'shilam. Endi әлеге jir Rize'nin әтisi ne bağışlap, onun yaktı ruhuna bağışlap jırlanıldı. Elbette indi onun ruhu şad bulsun. Alar indi parasında görüp duralar deyip ışanası kile. Endi alдағы jır
Ризаләдән миңа күчтәнәш булып күптән түгел генә иреште. Һәм ул өр-яңа җыр бүген әле беренче тапкыр башкарылачак. Һәм ул җырны Ризалә миңа WhatsApp-тан җибәргәндә шулай диде. Айгөл, мин бу җырны ишетүгә үк нәкъ синең башкаруда гына ишетәм дип, менә шул җыр чынлап торып, мин аны тыңлауга үк, әйе, бу минем җыр дип, менә бүген инде Аллаһка тапшырып, беренче тапкыр Ризаләдән һәм бездән, миннән күчтәнәш булсын сезгә. Алсу Салихова көенә Нечкәрәсең күңел дип атала. Татарстанның халық артисті Айгөл Бариева. Ризалә юбилей мөнәсәбәте күп сөйләмим, шуннан әйтәсем килә. Менә ярты гасыр
Ярты гасыр кеше өчен ул инде ниндидер нәтиҗәләр ясый торган икән, әйме? Һәм менә кеше шушы ярты гасырда нинди изгелекләр ясады? 50 яшьтә аңа бөтен изгелекләре кире кайта. Мин әле сәхнә артында карап тордым. Андагы бүлек, андагы чәчәк, менә бу инде Аллаһның сине зурлавы кешеләр аша. Димәк, син менә шушы 50 ел дәврендә шуның хәтле күп яхшылык эшләгән кешеләргә. Һәм синең миссияң шундый. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә безгә ниндидер миссия бирә бу тормышта. Һәм синең миссияң менә яхшылыкны бүләк итү, яктылыкны бүләк итү. Шундый булып кал, үзең белеп кал, иң мөһиме сау сәламәт бул. Әниең сау сәламәт булсын. Озын, хәерле гомерләр сезгә. Ике дөнья бәхете телим. Рәхмәт. Амин. Бүгін бүтін шешкелер сиңа, янды рәхмәт. Бик рәхмәт итәсем килә шушы шешкәләрне чыгарган кызыбыз Алсу Салихова. Ул мөгаллимә дә, композитор да, әлеге җырның көйләрен язган кызыбыз. Ул шауый галимизне бар. Бик зур рәхмәт алсын. Ике миләш, икесе дә янәш. Бер үк җирдән сулар эчкәннәр, җитәкләшеп җилгә каршы торган игезәкләр күк бергә үскәннәр. Бер рәссам да кабатламас затлы, икесе дә купшы киенгән. Тик көзгенә никтер аралаган, иртә кычкан берсен иңеннән. Алтын дигән булып юана ул, сабыр телендәге сарысын. Өлешләргә тигән көмеш шул бу, язмышлардан узмыш бармысын? Ике миләш, икесе дә янәш, берсе калган язлар иркендә. Тәкъдир шул бу миләш бәгыркәем, җитәкләшеп килеп булган кебек, җитәкләшеп китми бер кемдә. Нихәл, әни диеп шалтыратсаң, син әйткәнне ишетми дә сыман. Изге теләкләрен теләп китә, җитәкләгән чактагыдай кулдан. Кайчагында әйтәм дигән сүзем, әйтелмичә эленепләр кала. Сизгер ана һаман теләк тели, Раббым үзе ярдәм итсен, бала. Кайбер вакыт үпкәлисе килә, тыңламый да бугай диеп мине. Бер теләге дөнья бәхәседер, амин диеп кенә тыңла, тиле. Адым сайын теләк тели әни, кабул була бара, әйткән бере. Әни сүзе калкан бала өчен, әйтеп аңлатмаслык тормыш сере. Бер туктаусыз теләк тели әни, һәр теләге ачылачак бере. Гөлгә телик дисәк, киләчәкне хәйр фатихасын алып калыйк. Үткәннәргә кайтып булмас кире. Казык бавы чалып бәйлә кызым, сүтәлмәссең хәтта үзең дә. Дигән идең, ай-һай, күпме мәгънә булган икән әти сүзеңдә. Казык бавы чалып бәйлә кызым, сүтелерлек бүшән булмасын. Юкса кыз бала бит, малай түгел, каян белгән кирәк буласын. Казык бавы чалып бәйлә кызым, беләм, кипкәч бушап каласын. Артык кызсаң бүген әти үзең себеркегә ошап каласын. Казык бавы чалып бәйлә кызым, бәйлим, сүтәм, ышы күренми. Капчык бавы гына түгел әти, без дигәнчә генә үрелми. Казык бавы чалып бәйлә кызым, әти, безнең өйрәнгәннәр шул икән. Сүтеп азапланмый кисеп кенә алучылар әти күп икән. Казык бавы чалып бәйлә кызым, чабынганда китмәс таралып. Себеркесез чаба кайчак дөнья, бетә күрмәсен дип каралып. Себерке дә бәйләгән юк күптән, май канатлары да үргән юк. Бар да яхшы, ләкин синле вакыттагы рәхәтлекне генә күргән юк. Мин зарланмыйм әти, тамырымның көчен тыйып яшим. Фатихаң бар, алга әйдәгән.
шүкір, иман күңіл түрімізге қазық бауыш алып бәйленген. Юбилярымыз Риза Исмағилова. Қазір сәхнәдә яна риваят төркеме. Yeşil üzен, avtobusqa şabam, жеңіл киінгенсің, жил-жил атла деген, тума көрме деген сыман, яңғыр қуа арттан, жил жетекли алдан. Якын туғанымны көрген кібік, кинет туқтап қалам. Көтеріліп бақсам, кім отыртқан, қоян келген деген, шәһәр ортасында ғади балан, балан. Соғыш білен шағыштырып ялғыш, кімдір сені мұңлы киге салған. Тәргешіңнің шунды шиберлігін көрем, көрмей қалған. Күзге генә түгел, күңелләргә көчерәсе килә синең камиллегең. Матурлыгың каплап киткәнгәме, ачылыгың
unutuла senin. Aşıymış, Rabbim birgen jimiş, min yaratam seni, şuşu geliş. Şehir ortasında gadi balan. Tanıysın mı mine? Min bit senin, belişine kadar yaratışı gadi balan. Ile uyuma
Хөрмәтле Алмаз Хәмзин. Бик зур рәхмәт Алмаз абый. Мин бер тамчы, кичерә күр Раббым, әгәр тиеш түгел җирдә тамсам, черетүгә сәбәп итә күрмә, риза берәр бөртек сугар алсам. Мин бер бөртек, кичерә күр Раббым, шу үләне булып әгәр шытсам, зыянымнан артык файдам тисен, риза хәтта бераз тузан йотсам. Мин бер ышкын, кичерә күр Раббым, янгын өчен соңгы сәбәп булсам, мең кат риза өмете өзелгәннең кирпегенә яшәү булып кунсам. Мин бер аваз, кичерә күр Раббым, тиеш түгел җирдә яңгырасам, мең кат риза, эндәшмичә генә синең рәхмәтеңне яулый алсам. Мин бер валчык, кичерә күр Раббым, бөтен икмәк кебек эреләнсәм, мең кат риза, һәр таң калбимдә валчык кадәр иман берләнсә. Мин бер бәндәң, кичерә күр Раббым, бәндәчелек белән кылганнарым, мең кат риза, әгәр кабул итсәң, чын күңелдән кылган дуаларым. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңә. Әгәр тойсаң алтын бөртегенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңә. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләргә рәхмәт дигән сүзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр син. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзең.
кызлары Таңсылу. Зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, туганнар, якыннар, кардәшләр, кудалар, кудачалар, шулай итеп инде һәр бәйрәмнең ахыры булган кебек, бүгенге юбилейбыз да безнең ахырына якынлашты. Инде ахыргы сүзне әйтер өчен юбилярыбыз Ризалә апа сүзне сезгә тапшырасып килә. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Шушы салны тутырып, бүгенге минем гомер бәйрәмемне тәбрикләүгә килгән өчен. Әлбәттә, безнең бераз гына каушау да булды, төшеп калган номерларыбыз да булды. Ансыр инде үзебез генә беләбез, ләкин менә шушы сездән килгән җылы дулкын бөтенесен дә оныттыра һәм алга таба тагын да рәхәтләнеп, тырышып эшлисе, яшисе килә. Рәхмәт әйтеп, барлык миңа ярдәм иткән якташларыма, авылдашларыма, каләмдәшләремә, барыгызга да чын күңелдән рәхмәт. Шушы филармония җитәкчелегенә дә, аларга инде без үзебезгә килгән кебек киләбез хәзер. Татмедиа җитәкчелегенә дә бик зур рәхмәт. Алар нәрсә эшләсәм дә бер нәрсәгә дә каршы килмәделәр. Әлбәттә инде ил башыбызга да рәхмәт. Үзенең рәхмәт хатын тапшырганы өчен барбер эшеңне күрүләре, бәя бирүләре, ул тагын канат куеп эшләргә алга көч бирә. Алда да шулай булсын. Менә 50 яшьне гомер уртасы диләр. Тагын 50 ел бармы, юкмы икәнен беркем белми. Ул юк инде, дуслар. Әлбәттә, шуңа күрә хәзер вак-вак адымнар булса да, саллы, тагын да яхшырак эшләр эшләп, гомернең һәр мизгеленең кадерен белеп атлый торган чордабыз бүген. Гомернең уртасы, күпер уртасында басып туру дигән шигырем белән бүгенге матур туган көн кичәсен, иҗат кичәсен төгәлләрмен. Күпер уртасында басып туру. Бәхет микән? Әллә сынаумы? Соңгы арада акыл кешелеккә бик еш бирә шушы сорауны. Сынау диеп фани сыкранганда, бәхет диеп бакый елмая. Язмышыңа шундый бәхет язгач, китә алмый бәндә бер кая. Сүтә чырный чырлар йомгагын, бәйли баран эшкә кулларын, ямау итеп сала моңнарын. Хәзинәгә тиңли үткәнен, өмет белән сыйлый көткәнен, сынатмаса аңламый да кала морадына барып җиткәнен. Халкын ихлас яратучы гына җавап таба алыр сорауга. Күпер уртасында басып тору, бәхет тә ул, дуслар, сынау да. Сезгә һәр сәгатьтә җан карашында иман байлыгы. Һәм инде сезнең шигырь белән тәмамлыйсым килә. Алланың бер бүләге ул, татар дип типкән йөрәк. Йөрәксез милләт яшәми, татарга тәртип кирәк. Бик зур рәхмәт, дуслар. Шулай итеп, зал булып килгәнегез өчен исәнлек булыгыз. Исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Сау булыгыз, дуслар. Күңелле җирләрдә очрашыйк.